Я против того, чтобы называли нашу улицу этим именем. Есть много новых районов, где можно это сделать. А я тут давно живу, и мы привыкли к названию этой улицы. И не только я, у нас весь дом против. Минем фикеремне белергә теләсәгез, нәрсә дип әйтим инде? Бәлки каршыда булган булыр идем, әгәр моны бу сорауны күтәреп чыксалар. Тик без сорауны бит инде күтәреп чыкмадылар. Карарны кылганнар, шуңа күрә әйтер сүз юк инде. Каршымы, каршымы түгелме дип уйларга вакыт калмады бит инде. Телевизордан ишеттек тә, все. Икенче көнне уже табличканы элеп тә куйганнар. Вот 40 лет здесь живем. Улица Эсперанто. Привыкли. Зачем нам Назарбаев? Зачем? Мы против. Ну, татар теленә якынрак инде ул урам исеме була. Татар Татарстанда күбрәк татар теленә якынрак исемнәр кушалар инде урамнарда. Я сказал единственное, я и не за, и не против, просто материальные затраты, вот всего лишь. Платить нам нужно, жителям. В паспорте прописку менять, надо платить. Булсын, булсын, мин миңа ошый ул урам. Ну, нормально инде, ул әйбәт кеше бит. Ә нинди урам ди? Әйтегез сез. Только мне непонятно, а зачем третий раз менять? Это уже третье название у этой улицы будет. Была Жданова, Эсперанто, а теперь Назарбаева.